Сәлем, дуслар! Бүгін біз сізнің білен Россияның ең бұрынғы шәһәріне Бүйік Новгородқа барабыз. Сіз әзірме, дуслар? Олайса кеттік! Нәқ менә мұннан 11 ғасыр элек Ильмень күленнән Волхов елгасы ағып шыққан урында Бүйік Новгород барлыққа келе. Оның бірінші князі Рюрик була. Рәсәй дәүләтчелеге дә биредә төзелә. Элек-электән Бүйік Новгород 2 өлештән торган, чөнки аларны Волхов елгасы бүлгән. Бір яғы сәүдәгәрләр яғы дип аталса, икенче яғы Софиялар була. Софиялар дип, ул якта София храмы булганга атыйлар. Ике як борынгы заманда гел ярышып яшәгән, күпер өстендә еш кына сугышлар булган. Ә бүген исә Новгород халкы дус тату яшәсә дә, шәһәрне бүлү принцибы саклана. Волховның бер ярында бүгендә бизнес үзәкләр, супермаркетлар урнашкан. Икенчесендә православие храмнары, соборлар һәм гамәлдәге монастырьлар. Новгород шәһәре храмнарга бик бай һәм иң борынгыларының берсе булып Изге София соборы тора. Ул моннан 1000 ел элек барлыкка килә. Собор безнең көннәрдә дә Бүйек Новгородның рухи үзәге булып санала. Собор өстендә кечкенә генә кыш сыны бар. Аның легендасы да бик кызык. Явыз Иван шәһәрне яулап алып, аны опричникларга бирә. Собор өстендә утыручы кыш кылган явызлыкны күреп катып кала. Бер монахның төшенә әлеге кыш керә. Янәсе аны Аллаһ Тәгалә шәһәрне сакларга җибәрә. Һәм шул көннән башлап Новгород халкы әлеге кышны саклаучы символ итеп кабул итә башлый. Туристларның иң популяр урыны булып Изге София соборының кыңгырауы санала. Ул безнең көннәргә кадәр беренчел кыяфәтен саклап калган. Россияның 1000 еллыгы дип аталган һәйкәл дә зур игътибарга лаек. Ул 1862 елда император Александр II указы нигезендә эшләнелә. Һәйкәлдә ил тарихы белән бәйле 129 сын урнаштырылган. Аны да Кремль диварлары эчендә күрергә мөмкин. Рус әдәбияты дәресендә Садко дип аталучы әсәрне һәммәбез дә укыдык. Анда булган вакыйгалар Бүйек Новгород шәһәрендә булганын хәтерлисезме икән? Шин вакыйгаларга нигезләнеп язылган әлеге эпос нәкъ менә әлеге шәһәрдә язылган. Җирле халык гөсләшә утырган ташны бүген дә күрсәтә ала. Ул ике кечкенә агачлык арасында ачык мәйданчыкта урнашкан. Бүйек Новгород турында әлегә кадәр билгеле булмаган кызыклы фактлар бик күп. Аларны әле өйрәнәсе һәм ачасы бар. Без бүген аларның кайберләре белән генә таныштык. Сәяхәтебез сезгә дә кызык булгандыр дип уйлыйм. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр, дуслар, сау булыгыз.